Быйыл сабан тойлар үткәрелерме? Пандемия чорында бер мәйданга кешеләрне күпләп җыярга кирәкме? Халыкны шул сораулар борчый. Без бүген дә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда Таянуны тастапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, дөрестән дә сорау туа, быел сабан тойлар булырмы икән, юкмы икән дип, ләкин бу вакытта инде татар халкы әлеге бәйрәмгә әзерләнә башлаган иде. Узган елларда дип әйтик, билгеле сәбәпләр аркасында быел әле без сабан үткәрелерме, юкмы белмибез дә. Радик, нәрсәләр көтәргә була икән? Синеңчә, ничегрәк оештырырга була икән быел сабан тойларны? Хәерле кичләр, әлбәттә, әле нәрсә дә булса әйтергә куркыныч, буламы, булмыймы, ләкин безнең мәгълүматлар буенча булырга да мөмкин. Без газетага бу хакта яздык, сабан тойлар булырмы икән, юкмы икән дип. Һәм халык көтә, көрәшчеләр көтә, тамашачылар көтә, артистлар, алып баручылар көтәләр. Барыбыз да көтә инде бу бәйрәмне, ләкин төрле фикерләр ишетергә туры килә, кемдер узырып та тормаска дигән фикерне әйтә инде. Ләкин күпчелек сагынган, чөнки бу безнең милли бәйрәмебез. Сабан той күптән инде ул безнең республика шикләреннән чыгып китте. Чит илләрдә дә инде федераль сабан тойлар гомумән масштаблар үзгәрә башлады. Фәрит әфәнде, халык көтәме? Ниндирәк фаразлар, чөнки төрле илләрдә бит әле ситуация төрлечә хәзер. Менә гомумән алганда бөтен ил буйлап, бөтен чит илләр, дөнья буйлап дип әйтик, халыкка сабан той кирәкме? Татар милләт буларак иң көтеп алган бәйрәме татарның ул сабан туе. Сабан туеның кичкенәсе була, уртанчысы була, зурысы була. Һәм татар бу бәйрәмне елына бер мәртәбә җыелып, бу бәйрәмдә чын мәгънәсендә үзенең милли рухын синхронизация, ягъни тәңгәлләштерү нигезенә салып куя. Чөнки милләтнең яшәү горурлыгы, яшәү дәрте һәм киләчәккә омтылышы бу милли бәйрәмдә бөтен тирәнлеге белән чагыла. Һәм мин уйлыйм, нинди генә формаларда булса да, сабан туй вакыты җиткәч, милләт һәр вакытта дагын бу бәйрәмгә үзенең мөнәсәбәтен белдерер. Аның быел формалары нинди булыр? Ансы башка әйбер. Әмма ләкин мәйданга җыелып, елына бер мәртәбә күкрәк сугып, галәмгә мин татар дип әйтүгенә дә нәрсә тора. Ләкин аның төп асылы бит әле ул бәйрәм үткәрү генә түгел, татарларның җыелышу урыны да ул төрле, мәсәлән, шул ук зур булмаган авылларда да аларны элек үткәрәләр иде инде зурлап. Хәзердә шулай ук кемнең мөмкинлекләре бар, үткәрәләр. Хәтта берничә йортлы, хуҗалыклы авылларда да. Фәнил, синең төрле сабан тойлар алып барганың бар, шул исәптән безнең инде бөтен дөньяга шулай ук танылган Мингәр сабан тойларында ел саен алып барасың. Менә ничек уйлыйсың, киләчәктә моны үткәрү буламы? Чөнки илдә ситуация һәм безнең республикада ситуация көн саен үзгәреп тора. Спорт белән шөгыльләнергә инде рөхсәт итә башладылар. Менә сабан туйны ничегрәк, ниндирәк форматта күрәсең икән син? Мин исәммесез, беренчедән, мин быел сабан туйларына үтсәләр дә, алар кечерәк форматта булыр дип уйлыйм. Бәлки хәзер бүгенге көндә инде иң матур, иң күңелле, иң жанлы, табигый үтә торган сабан туйлар ул менә шул кичкенә авылларның сабан туйлары. Зур сабан туйлар инде алар барыр күбрәк теге шоуга әйләнеп бара. Шуңа күрә миңа калса быел андый теге зур күләмдә халык җыела торган сабан туйларны рөхсәт итмәскә мөмкиннәр. Менә авылларда, авыл җирлекләрендә сабан туйларын үткәрергә рөхсәт итергә мөмкиннәр. Рөхсәт итсеннәр дә иде, чөнки иң шын сабан туйлар миңа калса нәкъ менә шундый авылларда үтә. Алар нәрсә белән аерыла? Менә әлеге авылларда дип әйттең, кечерәк авылларда, зурак авылларда һәм киң күләмдә үткәрелгән сабан туйларның аермасы нәрсәдә? Кечкенә авылларда үтә торган сабан туй, ул инде без бәләкәйдән белгән сабан туйлар, анда авылда яшәүче кешеләр авылдан чыгып китеп, шушы авылдан читкә киткән кешеләр шушы авылга кайтып, үзләренең күптән күрмәгән танышларын күреп, түгәрәкләргә җыелып утырып, шунда пикниклар ясап, ашап, эчеп, аралашып, бер-берсенә хәл-әхвәлләрен сорашып, яңа киленнәрне, яңа кияүләрне күзәтеп, шундый үтә торган сабан туй инде ул, чыпчы сабан туй. Зур сабан туйларда син бит инде барыбер кешене белмисең. Син йөрисең кеше арасында буталып, син бер кешене дә белмисең, үз алдына карап тик йөрисең, син ул сабан туйларга барасың, бары тик ниндидер ярышлар, ниндидер көрәшләр һәм концертлар карар өчен. Миңа калса иң зур аермасы шул. Һәм әле чит илләрдә, шул ук башка регионнарда үткәрелүче сабан туйлар, алар күп очракта татарларны берләштерүче һәм елга бер мәртәбә булса да җыючы урын буларак билгеләп үтеләләр иде. Фәрит әфәнде, сез килешәсезме мондый фикер белән? Әлбәттә, бу бик тирән фикер һәм сабан туйның әле аның киләчәге тагы да зуррак,
ул безнең милләтебезнең язмышында 1000 еллар дәверендә аның мәдәни нигезен тәшкил иткән бер проект, зур проект дип әйтер идем. Бүгенге көндә менә безнең авылларда язгы чәчүләр узды. Халык бер туктаусыз көне төне эшләде. Миңа калса чыннан да авыл җирләрендә Сабантуй узу бүген андый зур проблема юк. Зур Европа Сабантуйларына килгәндә, федераль Сабантуйларына килгәндә, ул милләтебезнең үзен үзе барлап алуы. Һәм мин әйтер идем, бүген быел халык сан исәпкә алу елы. Һәм Сабантуйга җыелган халык үзен татар дип санаган халык. Һәм мин уйлыйм, безнең әле 21-нче, 22-нче, 23-нче июнь ул кояш хәмнең иң бийек озын көн. Һәм бу көнгә кадәр әле безнең бер ай вакытыбыз бар. Һәм мөмкинлекләр Сабантуйларны уздырырга ачылыр дип уйлыйм. Һәм аның максималь рәвештә зур мөмкинчелекләрен файдаланып уздырсак, безнең милләтебез өчен ул бик тә кирәкле саваплы эш булыр. Һәм быел модага кирип китте бит инде әлеге ситуациядә барысында онлайн уздыру. Бөек җиңүнең 75 еллыгында онлайн уздырдык. Тайстерның 100 еллыгы әзерләнә. Шулай ук менә каравон русларның шулай ук инде Сабантуйга охшаш дип әйтик, параллель үткәрсәк, бәйрәмнәре онлайн форматта узачак. Радик, ничек уйлыйсың, Сабантуйны онлайн үткәреп буламы? Мәсәлән, шул көрәшчеләрне бит инде мәйданга онлайн чыгарып булмый. Юк, мин бу фикер белән һич тә килешмәм. Онлайн инде. Аның бит асылы да шунда, ул очрашу, аралашу урыны. Авыл халкы әйткәнебезчә көттек. Ел буе авыл уңганнарын, шул алдынгы хезмәткәрләрне бүләкләү чарасы ул аралашмыйча, монда бүләксез, ярышсыз ул бәйрәм булмас иде. Һәм бу бит әле кәсеп тә үзенчәлекле. Алып баручылар өчен дә шул көрәшчеләр дә инде ел дәвамында әзерләнеп, материал ягын яхшыртырга тырыша. Фәнил, ничек уйлыйсың, югалтулар зур булачакмы бу ел? Менә оештыручыларга, Сабантуй үткәрүчеләргә, алып баручыларга, спортчыларга бу бит инде барыбер менә ел дәвамында дип әйтик инде төп чараларның берсе шул җырчылар өчен дә. Мин югалтулар булыр дип уйлыйм, чөнки әгәр дә инде менә шул Сабантуйларны төрле форматтагы мәҗлесләрне үткәрергә, бәйрәм чараларын, концертларны үткәрергә рөхсәт итсәләр, мәсәлән, шәхсән мин үземә килгәндә инде җәйгә мәҗлесләрен алып барырга белешкән кешеләр шактый иде. Һәм инде ул Сабантуйлар рөхсәт иткән чакта, ул Сабантуйлар шул мәҗлесләр көненә туры киләчәк дип уйлыйм. Һәм инде мин, мәсәлән, быел бик Сабантуйларда алып бара алмаячакмын дигән сүз. Димәк, минем өчен инде ул барыбер мәҗлесләр, алар мәҗлесләр, Сабантуйлар алып бару ул барыбер икенче төрлерәк мәҗлесләр ешрак була, Сабантуй елга бер тапкыр гына була. Мин дә теге ярышка чыккан айгыр шикелле аны көтеп торам инде, теге Сабантуй алып барасы килеп тора, ләкин быел кызганча каршы шундый шулай итеп рөхсәт итсәләр, мин инде күбесендә була алмаячакмын. Мин генә түгел, минем бүтән коллегаларым да, җырчылар да, алып баручылар да күп Сабантуйларда катнаша алмаслар дип уйлыйм. Сабантуй бит әле ул үзенчәлекле, аның даталары да менә билгеле инде. Барысында менә бу кырдагы эшләрне тәмамланганнан соң җыелышу урыны дип. Әгәр дә аны мәсәлән шул көзгә күчерәләр икән, аның төп мәгънәсе югалмас микән, Фәрит әфәнде, ничек уйлыйсыз? Бу бит инде бик борынгы мировоззрение, тормышка караш. Көз көне татар сөмбелә бәйрәме уздырган. Ул 21 сентябрьдән 23 сентябрьгә көн белән төннең тигезләшкәне. 21-23 декабрьләрдә ул нар туган бәйрәмен уздырган. Сабантуйның вакыты июнь айы, 21-23 июнь. Ул иң озын көн. Ягъни табигатьнең иң кудрәтле, иң бай чагында халкыбыз чыгып, Ходай Тәгалә каршында киләчәк тормышка бәрәкәт сораган. Һәм бу бәрәкәтне җанлы Сабантуйны, үзара нәсел нәсбәтне аралаштыручы Сабантуйны, балаларны тәрбияләүче Сабантуйны ничек инде онлайн режимында уздырырга мөмкин. Ул җансыз Сабантуйлар системасына әйләнә башларга мөмкин. Шуңа күрә эт чаба дип бит чаба, башкаларга карап, татар үзенең тормышын бер кайчандагын үзгәртмәгән. Һәм безнең җанлы Сабантуйларыбыз нинди генә еллар булса да, ул 1941 елны күп кенә милләттәшләребез Сабантуй мәйданыннан сугышка киткәннәр. Димәк, тарихта әле мондый вакыйга да булганы юктыр. Чөнки нинди генә авыр еллар булмасын, нинди генә вакыйгалар булмасын, Сабантуй әле ялгышмасам үткәрелмичә калганы юк. Дөрестән дә шулаймы бу? Бер һәр вакытта да үткәрелгән Сабантуй.
Димәк, быел әле менә искәрмә булырга мөмкиндер. Һәм шул ук вакытта халыкның менә Сабан туен көтүен кайдан аңлап була? Төрледән төрле менә бу төркемнәрдә дип әйтик, социаль челтәрләрдә фейк яңалыклары чыга башлады. Радик, син дә шулай ук актив күзәтеп бардың әлеге яңалыкларны. Менә кайдан чыга бу? Кемгәдер эше юклыктанмы? Менә син дә күрдең инде безнең көрәшчеләр батырлар төркемендә беренче фейк чыкты, шушы көннәрдә узачак дип ул берәү алды да кызык өчен тараткан халыкка. Аның даталары бөтенләй атна уртасына туры килә, әгәр дә быелгысы белән ул 2017 елдагы хәбәр булды. Һәм әлбәттә инде халык арасында пошаманлык тудырды. Шуннан соң без журналистлар да материал эзли башладык. Менә чынлап да әйтеп китте Фәрит Табый, материал әзерләгәндә без фольклор белгече Фәнзилә Җәүһәровага мөрәҗәгать иттек. Ул шулай әйткән иде безгә, сугыш елларында да мескен хатын-кызлар, картлар соңгы киемнәрен матур иттереп киенсәләр дә, ләкин Сабан туйларын үзләренчә зур бүләкләр алмыйча гына уздырганнар барыбер, шул күкәйләр һәм башкалар белән. Фейк хәбәрләргә килгәндә, аларны таратып торучылар җитәрлек инде безнең дөньясы шул бит. Телеграмда да һаман йөри ул, WhatsApp'та да йөри. Бигрәк тә бүгенге чордадыр әле, чөнки хәзер кайсы мәгълүматкә ышанырга белеп булмый, һәм бу уңайдан Фәнил, ничек уйлыйсың, менә әгәр дә инде Сабан туйлары башка даталарга күчергән очракта, шулай ук инде кемнәргәдер үзең әйткәнчә даталарны күчерергә туры киләчәк, кемгәдер планнарын үзгәртергә, оештыручыларга менә нишләргә? Чөнки алар бит инде барыбер еллык кемдер районнар шулай планнарын билгеләп үтәләр, кешеләр шулай ук инде үзләренең, мәсәлән, шул ук җәйгә кемдер яллар ала, авылга кайтыр өчен, туганнары белән очрашыр өчен. Менә монда хәл ничек үзгәрәчәк дип саныйсың? Беренчедән, мин фейк хәбәрләр турында әйтеп китим әле. Ул мәсәлән фейк хәбәрләр чыгу миндә ул үземдә күпмедер өмет уята теге. О, шулай микән дип кешенең миңа калса бары күңеле күтәрелеп китә. Бер яктан фейк хәбәрләрнең андый максаты да булырга мөмкин. Карале, без исән бит, быел Сабан туйда була икән бит дип кеше күңелдән уйлап куя. Планнарга килгәндә, миңа калса инде безнең бөтенебезнең дә планнары, бөтен җәйгә булган планнар шушы вакыйгалар аркасында инде шәлпәрәмә килә. Хәзер нәрсә булса планлаштырырга, алга таба карап фикер йөртүгә. Мәсәлән, мин бүген мәсәлән туй мәҗлесе алып барырга тиешем. Ләкин ул күргәнчә туй мәҗлесе булмый. Димәк, монда инде хәзер бик авыр бер атнадан да артык планнар корырга менә бу вакыйгалар. Ләкин шул ук вакытта ышанып калабыз. Гадәти режимга кирләп әйләнеп кайтырбыз дип. Безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен рәхмәт. Без әле рекламадан соң милли көрәш турында шул исәптән сөйләшүне дәвам иттерербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянып тастапшыру без бүген Сабан туйлары турында сөйләшәбез һәм безгә рекламадан соң инде яңа кунаклар да килеп кушылды. Айрат әфәнде Теләче районыннан һәм инде Нәфис Миннибаев безнең Биектаудан. Сәламлибез сезне һәм Сабан туйлары турында сөйләшкәндә иңелек сезнең фикерен дә белеп китәсе иде. Менә бу катлаулы чорда дип әйтик, әлеге вазгыятьтә ничек уйлыйсыз? Гомумән Сабан туен үткәрергә кирәкме? Һәм үткәрергә кирәк булган очракта сез ниндирәк форматларны күрәсез? Айрат әфәнде. Хәерле көннәр, исәнмесез? Әлбәттә, бүгенге көндә иң беренче чиратта инде шушындый вазгыятьтә пандемия безнең вирус булган чиратта дип әйтик инде кыенлыклар тудыра. Безнең инде массовый шушындый спорт чараларында ниндидер мероприятияларны үткәрү өчендәген, ләкин булар барсы да инде илебез һәм республикабыз җитәкчелеге тарафыннан булар инде саклану өчен шулай бит, иң беренче чиратта сәламәтлекне саклау өчен эшләнелә торган чаралар дип әйтергә кирәк. Без ышанабыз, инде Алла бирсә, бу моментлар узарды дип, һәм инде Сабан туйлар безнең елдагыча ниндиләр инде аның сроклары белән әзрәк арткарар күчәр дип уйлыйм мин. Әлбәттә, июньдә түгел шулай бит, бәлки июль-августтардадыр. Шуңа күрә минем фикерем генә, без инде әлбәттә үзебезнең республикабыз җитәкчелеге һәм президентыбызның указын көтәбез. Шуннан соң инде улы куәт белән инде әзерлек эшләре алып барып булачак. Һәм сезнең район гадәттә шундый масштаблы рәвештә үткәрә, һәр вакыттагыча Сабан туй бәйрәмен. Менә әгәр дә шикләр кертсәләр, мәсәлән, күпмедер кеше генә булырга тиеш мәйданда дип, менә бу аерым кыенлыклар тудырмас микән? Һәм Сабан туйның төп мәгънәсе, төп асылы югалмас микән? Ничек уйлыйсыз? Сүзгә юк, бу инде кыенлыклар тудырачак әлбәттә.
пока без бит инде хәзергә әйтә алмыйбыз, нинди форматта, ничек узачагын, шулай бит. Ну, без һәрбер чараны үткәрергә әзер булырга тиешбез. Зур күләмдә теге дөнья беренчелекләре уздырганыбыз бар районда, шундый ярышлар, шулай бит. Зур сабан туйлар, зур чаралар дип кирәк. Шуңа күрә һәрбер чиракка аерым әзерлек алып барырга кирәк. Бүген без инде менә теге районда әлбәттә эш бара. Сабан туй мәйданын алсак та, бүген районыбыз башлыгының ярдәме белән инде анда төзелеш эшләре бара. Төзелешне туктатмадык, чөнки халыкка без ышанабыз, сабан туй кайчан да булса барыбер булачак. Сабан туй халыкка утыру, трибуна урыннарын һәм башка эшләр әлбәттә булар башланып китте бүгенге көндә районда. Ләкин безнең сабан туйның төп үзенчәлеге ул әлбәттә милли көрәш. Нәфис, син районда спорт өчен җавап бирәсең, менә әкренләп инде спорт күнегүләрен үткәрү безнең гадәти режимга кайта кебек. Инде профессиональ спортчыларга да шөгыльләнер өчен мөмкинлекләр тудырдылар. Хәзер аерым тренер белән фитнес үзәкләрдә, анда бассейннарда йөзәргә мөмкинлек бар. Ничек уйлыйсың, менә милли көрәшкә кагыламы бу үзенчәлекләр? Минемчә, көрәшчеләр алар үзләренең тренировкаларын, үзләренең шөгыльләрен туктатмадылар. Бу пандемия карамастан да өйдә, кемнәр авылда икән, авылда кросслар җигереп, үзләренең физик яктан формаларын тоттылар дисем килә, чөнки без бит инде аралашып торабыз, күреп торабыз шул интернет-челләрендә, Инстаграмда көрәшчеләрнең үзләренең тренировкалар алып барганнарын. Шуңа күрә минемчә монда профессионал көрәшчеләр, чын көрәшчеләр, нык көрәшчеләр алар әзер булачак бу сабан туена. Шуңа күрә әгәр сабан туй була калса, мин әйтәсем килә, барлык көрәшче формада булачак. Оештыру ягыннан инде барысы да әзерме? Әгәр дә менә әйтсәләр, мәсәлән, шул июль, август, бәлки соңрак даталарга күчер, оештыру ягыннан кыенлыклар тумасмы? Алдан барыбер күпмедер дәрәҗәдә алдан әзерләнү кирәк бит инде ул бәйрәмгә. Ну, әлбәттә, алдан кирәк, но алда әйтеп та китте Айратта. Без бит инде уже шундый күп ярышлар үткәргән булды, республика күләмле ярышлар. Шуңа күрә безнең барлык мөмкинлекләр дә, барлык җиһазлар да моны сабан туен үткәрергә бар. Шуңа күрә әгәр дә президент указы булса, без һәрвакыт әзер. Шуңа күрә кыенлыклар килеп чыгырга тиеш түгел бу яктан. Радик, әгәр дә сәламәтлек турында уйлый башласак, менә монда бит инде барыбер күпмедер дәрәҗәдә хәзер иң беренче чиратка шул чыга. Монда без аңлашыла вирусологлар да түгел һәм эпидемиология ситуацияда турында да бәя бирә алмыйбыз. Ләкин шулай да быел инде куркынычсызлыкны икенче планга күчереп бәлки үткәрмәскә дә кирәктер. Ничек уйлыйсың? Авырак сорау, чыннан да авырак сорау, ләкин безнең бит әле быел җаваплыларда, мәсәлән, Тайсырга 100 ел тула. Әлбәттә, инде шул чаралар кысаларында бик масштаблы рәвештә узарга тиеш иде безнең сабан туйларда. Ләкин өмет бар, olmaz менә нәрсә генә булса да, инде менә Европада күрәбез хәзер футбол буенча чемпионатлар башланып китте, дәвам итә башлады. Әле узган атнада гына республиканың бер 6-7 алдынгы көрәш тренеры белән генә шулай ук сөйләшеп алган идем. Алар да әйтәләр, егетләрнең кәефе булай күтәренке, алар барысы да шөгыльләнәләр. Әгәр дә менә иртәгә әйтәләр икән сабан туена, безнең егетләребез 1-2 көн эчендә формага керергә әзер дип әйтәләр мәсәлән. Ягъни алар көтәләр инде, ләкин вакытын гына белмәйләр. Куркынычсызлык чараларын белмим менә танылган журналист безнең көрәш буенча иң атаклы журналистларның берсе Атлас Гафиятов булай дигәнрәк фикер белдергән иде. Шул ук чума вакытында да, тиф вакытында да безнең сабан туйлар узмыйча калмаган барыбер дип. Ул да куркыныч булган бит инде, тифлары да, чумалары да, башкалары да дигәндәй. Өметләнәбез инде татар сабан туйсыз булдыра алмый дип уйлыйм мин. Һәм без тапшыруның беренче өлешендә Айрат әфәнде сөйләшә башлаган идек, менә күп кенә бәйрәмнәрне, чараларны онлайн үткәрәләр дип. Сезнеңчә сабан туйны онлайн үткәреп була микән ул? Бу инде әлбәттә кешегә иң беренче чиратта шулай бит инде ул безнең сабан туй төп асылы, минемчә ул әгәр дә алай булса инде ул югала, шулай бит бу халкыбызның милли гореф-гадәтләрен без бит инде үзебезнең буыннан буынга килгән шушы традицияларны без саклап калырга тиешбез әлбәттә. Кеше инде хәзер зарыкты, сагынды дип әйтергә кирәк бит. Теге живой общениене шулай бит турыдан-туры
Шуңа күрә без инде өметләнәбез, Алла бирсә, сабан туйлар булыр дип. Нәфис, спортчылар үзләре, син инде район халкы белән дә аралашасың. Көтәләрме сабан туйны? Менә ниндирәк фикерләр килеп ирешә? Кешеләр бит инде хәзер икегә бүленде дип әйтик. Кемнәрдер сабан туй үткәрергә телиләр, кемнәрдер исә каршы. Менә быел үткәреп тормыйк, инде башкарак вакытка күчерелик дип. Менә халык нәрсә сөйли? Алмаз үләккә килгәндә менә мин кичә үземнең интернет, Instagram эшләрендә опроста үткәреп алган идем. Сабан туйга үткәрүне телисезме, юкмы дип. Күбесенчә халык сабан туйны көтә. Көрәшчеләр килгәндә алар ничек дәрәсен килә инде. Обязательно сабан туй булыр дип өметләнәләр. Чөнки без аралашып торабыз көрәшчеләр белән, барысы да менә бүген көндә алар әкрен әзмәз тренировкаларны алып баралар. Шул ук менә алдагы көрәшчеләрне әйтәсем килә, Раил Нургалиев, Муса Галлямов, Булат Мусинов, мин алар барысында күреп торам, сөйләшеп торам. Тренировкаларны алып баралар. Шуңа күрә көрәшчеләр көтәләр әйтәсем килә көрәшне, сабан туйны. Шуңа күрә өметләнеп торабыз инде булыр дип. Монда без даталар турында да сөйләштек. Аңлашыла, авыл район җирлекләрендә бәлки сабан туйны әле үткәрү авырдыр. Радик, ничек уйлыйсың? Федераль сабан туйга бәлки төп игътибарны юнәлтергәдер. Чөнки ул бит инде безнең календарьга да бәйле түгел. Әгәр дә мәсәлән аерым бер җылы якны алабыз икән, шул кыш көне дә үткәрергә хәтта була. Һәм бу әле бәлки быелның үзенчәлеге дә булыр. Мондый идеяга ничек карыйсың? Менә сорауның беренче өлеше белән килешәм, икенчесе килешмәйм, икенчесе белән килешәм. Федераль сабан туйга өстенлек бирү дигән белән килешмәйм, чөнки барыбер ул федераль сабан, аның бит мәгънәсе сабан туйның сабан туйы бит инде ул. Федераль сабан туйны аны чыннан да соңрак вакытка күчерергә була. Ул беренче чиратта әнә шул татарларны, милләтебезне туплаучы, бер җыючы, бер чара. Аны бәлки чыннан да шул Сочи, Краснодар якларында үздерү мөмкинлеге бардыр чыннан да. Килешәм бу фикерем белән. Менә төп өстенлекне бирү белән килешмим. Менә тагын бер фикерем белән килешәм, халыкта куркыныч та бар бит әле, борчылу бар. Халык арасында без дә йөрибез, сораштырулар уздырабыз, аларда әлегә берникадәр дәрәҗәдә менә урамга да әле генә чыга башладылар халык. Маскалар киеп, перчаткалар чыгып киеп дигәндәй әлегә бераз гына курку бар. Һәм әле монда миңа килеп ирешкән мәгълүматлар буенча ярышларны үткәрүдә төрле вариантлар карыйлар. Мәсәлән, шул ук футбол, хоккейларда бит инде без күреп тордык, тамашачыларсыз да үткәрделәр кайбер уеннарны. Һәм бу практика инде бөтен дөнья күләмендә кулланыла башлады. Нәфис, менә син ничек уйлыйсың? Әгәр дә тамашачылар булмаса, аерым көрәш ярышларын гына уздыру сиңа көрәшче буларак та әле бигрәк андый төр ярышның мәгънәсе каламы? Ничек дип әйтәсе кирәк, Алмаз. Чыннан да син битне көрәшкәндә кемдер синең өчен җаны тоттыра, синең якыннарың, туганнарың, дусларың дигән әйтәсең. Шуңа күрә тамашачылар көрәшү минемчә дөресрәк булмас дип әйтер идем. Анда көрәштә бит инде эмоциялар да бар, анда шуңа күрә ул эмоцияларда шул вакытта шул эмоцияларны син тамашачылардан аласың. Аларга үзенең эмоцияларны бирәсең. Уляктан краш ничек дип әйтәсем килә инде. Сүлпәнрәк бар дип әйтер идем. Әйе, нәтиҗә ясап әйтсәк, Радик, сабан туйларны быел үткәрмәүдә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Менә шуңа бәйле рәвештә бер генә фикерне җиткерәм. Бәлки коронавирус безгә әле чыннан да ярдәм итәр, чөнки соңгы елларда, соңгы 10-15 елларда безнең сабан туйлар бераз гына асылын югалтты. Biz aның масштаблы дәрәҗәдә уздыра башладык, зур-зур кунаклар чакырып, артистлар чакырып, менә аның авылдагы асыл сабан туй мәгънәсе бераз гына югалды. Бәлки әнә шуны кайтарырга бераз гына тыйнаграк уздырырга мөмкин сабан туйларны, бәлки әнә шул асылыбызга кайтуга бер юнәлеш булыр иде, таяну ноктасы булыр иде. Безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Ышанып калабыз. Инде монда шул ук вакытта безнең җитәкчелегебез дә әлеге ситуациядә барлык уңай якларны һәм тискәре якларны исәпкә алып фикер чыгарыр дип, чөнки дөрестән дә бер яктан халык көтә, ләкин иң беренче чиратта сәламәтлек турында онытмасак иде. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Зурлап уздырыласы бәйрәмнәр быел билгеле сәбәпләр аркасында үзгәрешләр кичерде. Сабан туйлар үткәрелерме, юкмы? Моны без тиздән белербез. Исәнлектә күрешергә язсын.